Республикабызда икенче тапкыр балачак җыры бәйгесе узды. Татарстан Республикасы президенты Миннеханов ярдәме һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән оештырылган бәйгегә 100дән артык эш килгән иде. Алар арасыннан иң уңышлы 5 җыр сайлап алынды. Шуларның берсен, хөрмәтле тамашачылар, сезнең хозурыгызга да тәкъдим итәбез.